Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Шулай ук минем ишеткәнем бар, бүтән кеше җәһәннәм аша чыгыр дигән. Аның буенча инде Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә аяты бар, һәрбер кеше ул инде ут аша үтер дип. Ут аша үтер дип. Моны инде аңларга була, без бит инде бүтән кеше ул Сират күпер аша чыгачак, ә Сират күперенең асты анда җәһәннәм булачак. Димәк, җәһәннәмнең утлары, ыргаклары аның эссесен ул тоячак. Шуңа күрә аның бер мәгънәсе инде ул менә шушы нәрсәне аңлата. Ягъни бүтән кеше күрәчәк дигән җәһәннәмне. Аннан соң бит кешеләр җәннәткә кергәч тә даими рәвештә Аллаһ Тәгалә җәннәт әһелләренә җәһәннәм әһелләрен күрсәтеп торачак, чөнки җәннәтнең тәмен тояр өчен һәм җәннәттәге шушы сый-хөрмәтләрнең никадәр зур икәнен белер өчен әллә нигә бер җәһәннәмне дә күреп торырга кирәк. Менә шуңа күрә барыбер кеше җәһәннәм дигән нәрсәне күрәчәк. Беренчедән, икенчедән булачак кешеләр алар җәһәннәмгә керәчәкләр һәм үзләренең дөньялыкта кылган гынахлары өчен алар җәһәннәм утында яначаклар. Әмма ләкин алар иманлы булу сәбәпле, алар мөселман булу сәбәпле, алар шушы гынахлары өчен газапны алып бетергәннән соң Аллаһ Тәгалә аларны кичереп, гафу итеп, җәннәт күлендә юындырып, төзәтеп, Аллаһ Тәгалә аларны җәннәткә күчерәчәк. Менә алар инде җәһәннәм аша җәннәткә керүче дигән мәгънәнең туры мәгънәсен күрсәтә инде алар. Кемнер өчен җәһәннәм мәңгелек? Әгәр дә кешенең калбендә иманы булмаган икән, ул Аллаһ Тәгаләне танымаган икән, танырга теләмәгән икән, һәм ул кешегә килеп Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, аның дине бар, аның пәйгамбәрләре бар, бар җәннәт, бар җәһәннәм дип аңа хакыйкатьне ирештергәннәр икән, һәм ул шушы хакыйкатьне күреп, ишетеп тә аны кабул итәргә теләмәгән икән, менә андый кешеләр инде имансыз дип атала, кафир, һәм җәһәннәм инде менә шушы имансызларга әзерләнгән. Алар анда җәһәннәмдә мәңге калачаклар. Без инде беләбез, ул җәһәннәм начар, җәннәт яхшы икән. Бераз тирәнрәк керсәк, ничегрәк тасвирлап була, җәннәттә нәрсә була һәм җәһәннәмдә нәрсә була? Әлбәттә, ул инде җәннәт, җәһәннәм бер елны минем инде бер мәхәлләдә шулай дәрес бирергә туры килгән иде. Җәннәт белән җәһәннәм турында мин инде 6-7 ай дәрес алып бардым. Фақат җәннәт җәһәннәм турында гына, чөнки чыннан да ул безнең кайтасы йортыбыз һәм җәннәттәге аның киңлеген, җәннәттәге сый-хөрмәтләрен бу дөнья белән чагыштырып булмый. Менә без гомер буе дөньяны өйрәнеп бетерә алмыйбыз. Җәннәт тагын да зуррак. Дөньяны чагыштырып булмый җәннәт белән. Нәкъ шулай җәһәннәмдә. Шуңа күрә җәннәт тә җәһәннәм дә бик зур, һәм анда инде аның программасы да ул инде бик зур, һәм әлбәттә җәннәт ул рәхәт йорты. Җәннәттә кешеләр рәхәттә яшәргә тиешләр, чөнки алар инде утны суны үткәннәр, алар инде дөньяда сынауны үткәннәр, кабернән үткәннәр, кыямәт дәһшәтен үткәннәр, сиратны үткәннәр, алар хәзер җәннәттә, шуңа күрә җәннәттә алар сый-хөрмәттә булачаклар. Җәннәт ул бакча дигәнне аңлата. Чөнки ул зур бакча булачак, ул бакча бүленгән булачак. Шул бакчада кешеләрнең өйләре торачак. Ул өйләрнең бер кирпече алтыннан, икенчесе көмештән булачак. Эчтән тышка карасаң күренәчәк, тыштан карасаң эче күренмәячәк. Ул шунда үзенең гаиләсе белән, якыннары белән яшәячәк. Җәннәтнең бер хикмәте, кеше җәннәттә дә гаиләсе белән булачак. Хәтта бу дөньяда берәүнең гаиләсе булмаса, аңа җәннәттә гаилә булдырачаклар. Ул яки кияүгә чыга, яки өйләнәчәк, һәм ул җәннәттә гаиләсе белән яшәячәк. Инде бу аның мәңгелек гаиләсе булачак. Мәңгелек ахирәт гаиләсе булачак инде бу. Җәннәттә инде кешенең бер нәрсәгә дә ихтыяҗы булмаячак.
Мәсәлән, без бу дөньяда ашамасак үләбез, эчмәсәк үләбез. Без бу дөньяда хаҗәтханәгә, бәдрәфкә барып йомыш үтәргә тиешбез. Җәннәттә андый нәрсәләр булмый. Җәннәттә беренчедән кеше берәй-бергә дә мохтаҗ булмый, ягъни аны беркайчан да тамак ачмаячак, беркайчан да сусамаячак, ул беркайчан да армый, җәннәттә йокламый. Чөнки кеше нигә йоклый? Чөнки ул хәлсезләнә, аңа ял кирәк. Җәннәттә кешенең хәле бетми, анда йоклап вакыт әрәм бетмәячәк кеше. Анда инде эшкә барасы юк инде җәннәткә, акча эшлисе юк. Анда инде көн саен яңа программа белән ул шушы җәннәт сый-хөрмәтләрен авыз итәчәк. Әлбәттә, аңа инде мәңгелек ул барып беркемдә җәннәттән туймаячак. Булды, туйдым мин, берәр нәрсә эшләп булмыймы дип беркемдә Аллаһка зар кылып килмәячәк инде. Шуңа күрә, ләкин ашамаса эчмәсә дә, ул ашарга, эчәргә ихтияҗ булмаса да, ул ашаячак, эчәчәк, ләкин тамак ачканга түгел, тәмле булган өчен. Җәннәтнең җимешләре, җәннәтнең шелтәрәп аккан бал, шәраб, сөт елгалары, алар бөтенесе кешегә ләззәт бирәчәк, рәхәтлек бирәчәк. Шуңа күрә ислам гакыйдасы, ислам тәгълиматы буенча җәннәттә рухи ләззәт һәм тән ләззәте булачак. Мәсәлән, кайбер диннәрдә алар әйтәләр инде анда рухи ләззәт кенә булачак. Шуңа күрә анда ашарга, эчәргә, мәсәлән, үзеңнең гаиләң белән булырга андый нәрсәләр юк дип әйтә. Исламда барыбер рух тагын ләззәт алачак һәм тән дәгән. Шуңа күрә анда, мәсәлән, ир белән хатын дөньядагы кебек бергә яшәячәк, алар бер-берсен кочаклап, үбеп, яратып яшәячәкләр һәм шуның хәтта ләззәтен тоячаклар, ашауның, ичүнең ләззәтен тоячаклар. Ләкин ихтияҗ булганга түгел, әйткәнебезчә, шушы рәхәтен, ләззәтен тояр өчен генә. Менә Ходай алдында басканда кешеләрнең гәүдәсе буламы, яисә аларның җаны гына чыгамы? Кыямәт көнендә. Гомумән кешене тормышында җаны да, тәне дә бергә алып бара. Бергә алып бара. Хәтта кабердә дә кешенең җаны кире тәнгә кайта. Ләкин ул тән без җир куенына салган, гүргә иңдергән һәм анда эчереп бетәсе тән түгел, ул башка параллельдагы тән, әмма ләкин ул үзенең тәне белән инде кабердә ятачак. Аның тәне булачак. Кемнеңдер тәнен утка тотачаклар, кемнеңдер тәненә ләззәт бирәчәкләр. Ул, мәсәлән, җәннәт ятагында җаны белән ятмый, тәне белән ятачак. Кабердә. Шуңа күрә кабердә кешегә тән кайта. Кыямәт көнендә дә кеше дөньялыкта нинди тән белән китсә, шул тән белән кубарылачак. Мәсәлән, сугыш кырында үлгән кеше, мәсәлән, менә Бөек Ватан сугышында күпме бит инде әти-әниләребез, бабайларыбыз калды. Алар ничек канга батып үлсә, кыямәт көнендә дә канга батып торачаклар һәм бөтен кеше каралы бу изге юлда халак булган, шаһид булган бит дип әйтәчәк. Хәтта кемнедер үтерсәләр, менә мәсәлән, инде Алла сакласын, менә Лас-Вегастан нәрсә булды бит инде, 60лап кешене гаепсезгә үтерделәр, шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт көнендә гаепсезгә бу дөньяда үтерелгән кеше ди канга батып кабереннән торыр ди һәм үзен үтерүчене кулыннан тотып ди Аллаһ янына алып килер ди һәм әйтер ди: "Я Раббым, соралы бу бәндәңнән нинди гаеп белән ул мине үтерде" дип әйтер. Димәк, аның тәне булачак. Тәкәббер кешеләр, мәсәлән, хәдистә килә, кемнәр бу дөньяда борыннарын чиеп, үзләренә әллә кемгә куеп йөрделәр, алар кырмыска кадәр булачак ди. Димәк, аларның куллары, аяклары була, алар кырмыска кадәр булачак һәм аларны таптап йөрәчәкләр ди. Шуңа сөйкле пәйгамбәрбез әйтә, кемнәр азан әйтә мәчеттә, аларның муеннары озын булыр ди. Димәк, аларның җаны гына түгел, тәннәре дә булачак кыямәт көнендә. Кием турында сөйләсәк, киемнәре буламы алар? Кием кыямәттә аерым кием, җәннәттә аерым кием. Кыямәт көнендә кабердән торгач та бөтен кеше ялангач булачак. Хәтта сөйкле пәйгамбәрбез анадан тума ялангач булачаксыз дип әйткәч, пәйгамбәрбезнең хатыны аптырап калды һәм әйтте: "Я Расулалла, ничек инде ирләр белән хатыннар бер урында җыелып, бөтенесе ялангач булырлармыни?" дип әйткәч, сөйкле пәйгамбәрбез: "Әйе, ирләр, хатыннар бергә җыелып, бөтенесе ялангач булыр, ләкин аларда бер-берсен күрү кайгысы булмас" ди. Ягъни, шит ир белән шит хатын-кыз бер урында ялангач басып торачаклар, ләкин бер-берсен
алар күрмәячәкләр, чөнки аларның йөрәкләрендә шул кадәр курку булачак. Һәм мин кая булам хәзер? Җәннәттәме, җәһәннәмдәме? Алар анда беркемне күрмәй. Ата баланы күрмәс, бала атаны күрмәс, туган туганнан качырды. Шуңа күрә кыямәт ул шундый көн, анда беркемне күрмәячәк. Һәм шуннан соң аларга кием таратачаклар. Сөйкле пәйгамбәрбез әйтә, иң беренче киемне Ибраһимга бирәчәкләр ди, Ибраһим пәйгамбәргә ди. Һәм кием ул инде килә менә шушы җәннәттәге кием изге кешеләргә, ягъни ефәк, атлас, парча дип әйтелә, ләкин ул бу дөньяда без белгән ефәкләр түгел, яхшырак әлбәттә, яшел төстә, башка төстә булыр ди. Ә инде имансызларның һәм гөнаһкар бәндәләрнең киемнәре Коръәндә килә катыран дип. Катыран ул менә ничек әйтергә, сумала кебек. Ягъни аларның өсләренә агызачаклар да, шул аларның өсләрендә катып калачак инде. Менә шундый кием булыр ди. Ә җәннәттә айрым киемнәр, анда инде шушы яхшы затлы киемнәр, алар гел алышынып торачак, гел үзгәреп торачак, ул инде җәннәт киемнәре булачак. Шулай ук ахыр заман вакытында ата баласын танымас, ана баласын танымас дигән сүзләр дә бар. Ул Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яума яфиррул мар'у мин ахиһи ва уммиһи ва абиһи ва сахибатиһи ва баниһи ва ликулли имриин яума идин шаъну югни." Ул көнне ди, ата үзенең баласыннан качырды, үзенең хатыныннан, иреннән качырды, туганны күрмәс ди, һәр кемдә үз кайгысы булыр ди. Ягъни бу көнне кеше шул кадәр үзен кайгыртачак, хәтта кешене күрмәячәк. Хәтта кайбер балаларга нигә сез бу гынахта булдыгыз, нигә сез гынахлы булдыгыз дигәч, кайбер Коръәни Кәримдә килә, кайбер балалар хәтта әти-әниләренә бармак белән төртеп күрсәтәчәкләр. Без имансыз булдык, без тәрбиясез булдык, чөнки менә алар безне шулай тәрбияләделәр дип. Менә шуңа күрә монда инде кыямәттә һәр кемдә үз кайгысы булачак. Һәр кемдә. Әйтәләр бит, җәннәттә ир-атларга инде үрия кызлары булыр дип. Хур кызлары. Да, хур кызлары булыр дип. Хатын кызлары нәрсә? Әйткәнебезчә, ислам тәгълиматы буенча җәннәттә дә, җәһәннәмдә дә кешенең җаны да, тәне дә була. Җәһәннәмдә җан да, тән дә яна, икесе дә газап күрә, җәннәттә җан да, тән дә, икесе дә ләззәт күрә, һәм җәннәтнең яна бер ләззәте иратка хатын-кызга ир булачак. Ягъни үзара тормыш итү, хәтта җинси мөнәсәбәт, якынлык кылу бу булачак һәм җәннәт дәрәҗәсендә булачак инде. Дөньядагы кебек кенә түгел. Һәм менә монда инде хур кызлары дигәннән була махсус җәннәт өчен яратылган, бу дөньяда бер кашанда булмаган җәннәт хур кызлары булачак. Ул хатын-кызлар хур кызлары дип атала. Гури дип әйтелә инде. Алар бик матур, бик шибәр булачак, бер кашанда аларга башка ир укулы тимәгән, һәм ул инде менә шушы иманлы кешегә булачак. Ләкин шуны да әйтергә кирәк, кайсы хатын-кыз бу дөньяда изгелек кылып, ул җәннәткә керә, ул хәтта хур кызларыннан да матур булачак. Чөнки бер хатын-кыз килеп, сөйкле пәйгамбәребезгә сорау бирде, менә кайсыбыз матур булачак, мондан дөньядан кергән хатын-кызлармы, әллә җәннәттәге хур кызларымы дип. Чөнки хатын-кызның бары көнчелеге бар бит инде. Монда бит конкурировать итәргә кирәк хәзер хур кызлары белән ир өчен. Сөйкле пәйгамбәребез сорады, җәннәттәге хур кызлары алар намаз укыганмы соң ди? Юк. Ураза тотканмы соң ди? Юк. Иренә итагать кылганмы? Юк ди. Менә бу нәрсәне аңлата, демәк, бу дөньяда шушы сынауларны үтеп, әгәр дә иманлы хатын-кыз җәннәткә керсә, ул андагы хур кызларыннан да матур булачак. Һәм ул үзенең ире белән инде шушы җәннәттә яшәячәк. Аның өчен, аның шушы ничек әйтергә, хур ире дип әйтик инде, алай дип әйтмәсәк тә, ул менә шушы аның ире белән булачак. Ләкин ничек бер хәзрәт шулай, гарәп шәйхе шулай вагазында әйткәч, менә сез хатын-кызлар ирләрегез белән булачак дигәч, бер апа, бу дөньяда да ирем белән күп мин тегеп яшәдем, инде җәннәттә дә шуның белән яшисе булырмын дигәч, инде алим әйтте, ул җәннәткә керә икән ирең, ул андый булмаячак ди. Димәк, ул анда яхшы булачак, иң яхшысы, иң хәерлесе булачак. Кайбер хатын-кызның әгәр дә ире җәннәткә керми икән,
аны инде башка иргә кияүгә бирәчәкләр. Иң яхшы, иң хәерле иргә. Мәсәлән, булырга мөмкин хатын-кыз бу дөньяда авырган, мәсәлән, кияүгә чыга алмаган. Мәсәлән, гарипләр бар, Аллаһ инде аларга сабырлык бирсен, аларны беркем кияүгә алмаган. Яшьләй үлеп китүче сабыйлар бар. Мәсәлән, алар ялгыз булмаячак берсе дә. Алар бөтенесе җәннәттә кияүгә чыгачак һәм аларның гаиләләре булачак. Алар кемнеңдер яраткан хатыннары булачак иншалла. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.